Эфирден алқар вақты студияда Алсу Нұриева исәмісіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Әлеге мезгілләрдә район җитәкчелеге тарафыннан гаиләләрне бүләкләү тантанасы бара. Аларның арасында 3-нче, 4-нче сабыйларын алып кайткан гаиләләр дә бар. Ушагыз сүнмәсен, сүрелмәсен. Ознакайда гаилә көнен бәйрәм иттеләр. Мондый перспективалар студентларга үсәргә мөмкинлек бирә, алга таба баскыч бирә. Алар үзләрен профессионаллар буларак күрсәтәләр һәм шуннан да һөнәрнең абруе күтәрелә. Бу аларга ошый. Медицина күллияте студентлары җиңүчеләр рәтендә Бөгелмәдә һөнәри осталык чемпионатының төбәк этабында катнашучылар белән очрашу узды. Балалар өчен бу бик зур үрнәк. Алар кебек институт техникумда укыган балалар фактически, хәзер аларга 70 яшь, 60-тан артыклар. И балалар, 18 яшьлек, 17 яшьлек балалар шуны күреп, үсеп, Яшьлек елларын искә алдылар. Әлмәт сәүдә икътисад техникумында студентлар очрашты. Бүген илебез күләмендә халыкара гаилә көне. Бу уңайдан азнакайда күркәм чаралар булып узды. Шуларның берсен агымдагы елда бәби алып кайткан 26 гаиләне тәбрикләү чарасын безнең төре төркемендә күреп кайтты. Бу хакта тулырак мәгълүмат Илмира Шәрифуллинда. Шәһәрнең Тау яшьләр үзәгендә узган чарада район җитәкчелеге, гражданлык халәте актын теркәү идарәсе, яшьләр бүлеге, районның иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре, гаиләләрнең якыннары, хезмәттәшләре дә катнашты. Әлеге мезгілләрдә район җитәкчелеге тарафыннан гаиләләрне бүләкләү тантанасы бара. Аларның арасында 3-нче, 4-нче сабыйларын алып кайткан гаиләләр дә бар. Идиятуллиннарның тату гаиләсендә 4 бала тәрбияләнә. Иң олысына 10 яшь, кечкенә Muratка нибары 4 ай. Олы малайларыбыз Сәйд белән Сәйдәш көрәшкә йөриләр. Инде хәзер 3 еллап көрәшкә йөриләр юбилейныйга. Кызыбыз Мирас ансамблена йөри, Мәдинә исемле. Ала берсә малайыбызны да тагын шулай ук көрәшкә бирәсебез килә. Тәбрикләнүчеләр арасында агымдагы елда 100-нче булып туган сабыйның гаиләсе дә бар иде. Карамалыда яшибез, 4 бала тәрбияләбез. 4-нче баланы кайттым 4 апрельдә 2020-26 елда. Исеме була Фархиева Самира. Җитәкчеләр билгеләп үткәнчә, районда күп балалы гаиләләр саны арту күзәтелә. Балаларыбыз туып тора, елдан ел арта. Шунысы безне шатландыра. Шундый төрле чараларыбыз бик күп. Гаиләләр белән очрашып торабыз, әниләр белән очрашып торабыз. Балаларыбыз өчен бик күп төрле программаларыбыз, чараларыбыз бар. Шушы фатир бирү буенча да, шушы иекле әниләребез белән бик күп очрашулар үтә. Шундый көннәр үткәрәбез, аларга ярдәм итәбез. Һәрвакыт төрле юнәлеш буенча. Һәм Аллага шөкер, балаларыбыз шулай бәхетле булсыннар, гаиләләребез тигез булсыннар, ныклы булсыннар, бер-берсен яратсыннар, бер-берсен хөрмәт итсеннәр, балаларыбыз күбрәк тусыны. Бәйрәмгә килгән һәр гаиләгә изге матур теләкләр яңгырады, бүләкләр тапшырылды. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Ихсанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Бөгелмә медицина күллиятендә профессионаллар һәм Обилимпикс һөнәри осталык чемпионатының төбәк этабында катнашучылар белән очрашу булып узды. Анда шәһәр студентлары чакыру алган иде. Бу хакта тулырак Айсылу Миңнебаева материалында. Игътибар үзәгендә 4 студент. Алар барысы да бүләкләү өчен чакырылган. Һәммәсе һөнәри осталык чемпионатының төбәк этабында җиңүчеләр. Акушерлык эше буенча укучы студент Альбина Хаджаметова Түбән Камада узган бәйгедә 3-нче урынны алган. На самом деле мне Чынлыкта әлеге бәйге ул үземнең осталыгымны раслау урыны. Мин яшь студент түгел. У нее еще учится здесь дочь. Да. Аның кызы да бездә белем ала, әнисе үрнәк кызына. Вообще, я не думала, что я приду к победе. Гомумән, җиңермен дип уйламаган идем. Озак итеп шөгыльләндем. Соңгы этап булганда мин иң соңгысы булырмын дип уйлаган идем. Бүләкләү вакытында үземнең 3-нче урында булуымны ишеттем, бик гаҗәпләндем.
награждение. Конкурста катнашучыларның барысына да бу көнне истәлекле бүләкләр тапшырылды. Остазлардан һәм педагоглардан рәхмәт сүзләре әйтелде. Чемпионатта катнашу, белем һәм тәҗрибә туплау студентларга һөнәри үсеш өчен яңа мөмкинлекләр ача, җиңүчеләр яңа казанышларга этәрә дип сөйли педагоглар. То есть это такие вот перспективы, которые дают. Мондый перспективалар студентларга үсәргә мөмкинлек бирә, алга таба баскыч бирә. Алар үзләрен профессионаллар буларак күрсәтәләр һәм чыннан да һөнәрнең абруе күтәрелә. Бу аларга ошый. Алар моның белән горурланалар һәм әлеге конкурсларда безнең шәһәрне һәм республиканы югары дәрәҗәдә тәкъдим итәләр. Быел медицина көллиятендә дебют булган. Әлеге базада тимер юлда авыруларны диагностикалау буенча югары технологиялар чемпионаты һөнәри осталык бәйгесе булып узган. И наша девочка заняла в городе. Безнең бер кызыбыз, студентыбыз беренче урынны яулады. Ул май ахырында Мәскәүгә төбәк ара чемпионатка барачак. Әгәр анда җиңсә, Бөек Новгородта бөтен Россия конкурсында да катнашачак. Профессионаллар һәм Обилимпик һөнәри осталык чемпионатлары ел саен үткәрелә. Һәм аларда теләк белдергән һәр студент катнаша ала. Айсул Миңнебаева, Ямьяхин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт сәүдә икътисад техникумында кадерле истәлекләрне яңарту, яшьлек дусларын күрү һәм уртак үткәннәрне искә алу өчен зур вакыйга узды. 1971 һәм 1976 елларда чыгарылыш студентлары дистә еллар узгач, яңадан туган уку йорты бусагасын атлап кирде. Шешләренә шал кергән һәм иңнәрендә тормыш тәҗрибәсе булган өлкәннәр бер мизгелдә яңадан шаян студентларга әверелде. Алар кичә генә аерылышкан кебек кочаклашты, күңелле хәлләрне искә алды, йөрәкләренә кадерле мизгелләрне барлады. Нурсия Миннуллина 50 ел элек ризык әзерләү технологиясе белгечлеген алып чыга. Техникумда уку еллары һөнәри дә, шәхси үсешкә дә фундаменталь йогынты ясады ди. 3 ел ярым уку вакытын сагынып искә ала. Безнең Христофоровтан соң Гарифуллин булды директорыбыз. Тоже бик әйбәт директор иде, бик күңелле булды тоже. Менә хәзер карап торамын, общежитие бөтенләй үзгәргән, техникумда основной зданиесе тоже шулай ук үзгәргән. Менә бу яңа здание, яңа корпус юк иде, без укыганда барак иде. Ну, барыбер дә күңелле яшәде, бик матур булды. Әлеге студентларга хатирәләрне яңартыр өчен бик күп материаллар әзерләнгән иде. Мисал өчен шундый журналларда алар үзләренең билгеләрен карап искә төшерә алды. Шулай ук аларның укытучылары турында фотосурәтләр тупланган иде. Мисал өчен менә бу фотода 1968 елда укыткан укытучылар. Аларны кадерләп саклаган техникум педагоглары кунакларга үткәнгә ишек ачкандай булды. Дистә еллар элек уку йортын бетергән студентлар үзләрен һәм дусларын танып, беренче сессияләрнең авырлыкларын һәм студентлар кичәләренең бәхетен искә алып, битләрне карап чыкты. Үзләренең казанышлары турында сөйләде. Техникумда уку елларыннан соң тормышлары кайларга илткәне һәм кемнәр белән таныштырганы турында уртаклашты. Балалар өчен бу бик зур үрнәк. Алар кебек техникумда укыган балалар, фактически, хәзер аларга 70 яшь, 60-тан артыклар. И балалар, 18 яшьлек, 17 яшьлек балалар шуны күреп, үсеп, алар өчен концерт куялар алар хәзер. Менә шуны күреп, үрнәк алып, ул бик зур эш минемчә. Аларга шуның өчен бик зур рәхмәт безгә килү өчен. Техникум студентлары концерт программасы белән чыгыш ясады. Яшь артистларның дәртле һәм талантлы иҗаты өлкән буынга үзләренең дә кайчандыр шушы сәхнәгә кыю адымнары һәм тормышка гашыйк күзләре белән чыгуларын искә төшерде. Олнас манежында халык күп, йөзләгән спортчылар, тренерлар һәм җанатарлар. Бу көннәрдә Әлмәттә бадминтон буенча бөтен Россия турниры уза. Уеннарны безнең төркеме күзәтте. Бадминтон җиңел спорт төрләреннән түгел, монда физик форма гына түгел, уйлау сәләте дә югары булырга тиеш. Әлеге спорт залда бүген 274 спортчы катнашты һәм алар 3 көн рәттән шушы урында үзләренең сәләтләрен күрсәтәчәкләр. Бадминтон зур чыдамлык таләп итә торган спорт төре. Бер матчта уенчы йөзләгән тапкыр сикерә. Берничә чакрым ераклыкта йөри һәм йөгерә. Ярышлар 3 этапта оештырыла. Ягъни спортчылар парлы, катнаш һәм ялгыз разрядларда көч сынаша. Мондый система иң көчләрне мөмкин кадәр объектив ачыкларга мөмкинлек бирә. Һәр комплект катнашучыларның ныклыгын һәм психологик тотрыклыгын сынау диештирүчеләр. В целом, как в любом виде спорта, нужно трудолюбие,
Теләсән инде спорт түрендәге кебек тырышлык кирәк монда. Бадминтонда кайбер башка спорт төрләреннән айырмалы буларак монда комплекслы эш таләп ителә. Шуңа күрә физик күнекмәләр дә кирәк. Бу координация, көч һәм сикерү, әлбәттә ныклы әзерлек. Навыков разных, и координации, и силовых, и прыжковых. Ну, конечно, ментальная подготовка. Турнирда катнашучы Исмира Мингалиеваның бу спорт түренә масштаблы планнары бар. Аның максаты я Олимпия, я бадминтон буенча бөтен Россия чемпионы булу. Очень хорошо, девочка была сильная, ее надо было просто... Бик әйбәт уйнадым бүген. Көндәшем көчле иде, ләкин мин аны йөгертергә тырыштым. Үзем уеннан бик канәгать калдым. Вообще классно. Юлия Калимуллина турнирга Уфа җыелма командасы составында килгән. Ул турнирларда җиңүне дә, җиңелүне дә кабул итәргә кирәк дип саный. Монда иң мөһиме тәҗрибә ди ул. Уметь играть, Уйный белергә кирәк. Беркемгә дә каршы килмичә матур уен күрсәтергә кирәк. Бары үзеңнең хаталарыңны күрсәтмәскә һәм булдырмаска. на корте лучше не показывать свои слабые места во всем, чтобы все получалось. Бөтен Россия турниры әлбәттә 3 көн дәвам итте. Бүген ябылу өлеше булды. Анда җиңүче һәм призерларны бүләкләү тантанасы узды. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сайфин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Минималь сугу, максималь хисләр. Әлмәт шәһәр паркында югары сыйныф укучылары арасында мини-гольф буенча ярышлар узды. Беренче карашка кагыйдәләр гади, туп белән тишеккә эләгү. Ләкин чынлыкта дистанцияның һәр сантиметры төгәллек өчен сынауга әйләнә. Ярышларны безнең төрле төркемендә күреп кайтты. Монда кычкырулар һәм йөгерүләр юк, ләкин концентрация зур. Бурыч таяк белән мөмкин кадәр азрак кагылып каршылыклар полосасын узу. Мәйданчыкның рельефы һәм хәтта җилнең көче тупка тәэсир итә. Шуңа монда һәрбер адымны уйлап башкарырга кирәк. Бер уңайсыз хәрәкәт һәм туп максаттан ерак очырга мөмкин, ди катнашучылар. Но это как-то сплочает команду, которая от школы заявляется. Бу уен безне җыяб, бергә уйларга, көч сынашырга өнди. Шуның белән кызыклы да ул безгә. Бу бит күбрәк команда белән уйный торган уен. Вот, этим и привлекает. Югары сыйныф укучылары билгеләп үткәнчә чыгарылыш имтиханнары алдыннан шәһәр паркына чыгып мондый уенда катнашу мөһим. Монда алар берничә сәгатькә булса да укудан бушап торалар, ә соңыннан яңа көч белән тагын билетлар эшләргә керешәләр. Мини-гольф я, наверное, занимаюсь. Әле мин 1 елдан артык кына мини-гольф белән кызыксынам. Ул миңа тыныч спорт түре буларак ошый. Ашыкмыйча уйный торган уен бу. Здесь можно так расслабленно, не торопясь, сильно не уставая играть. Таякның һәр хәрәкәтеннән соң 1 секунд тынлык. Аны ябырга уфтану, дәртле тавышлар белән. Аеруча кызыклы мизгелләргә килгәндә бу тупның идеаль дуганы тасвирлап баруы, ләкин соңгы секундта туктап калуы. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, яшьләр арасында мини-гольфның популярлыгы бүген арта. Бу спорт түрендә физик көч икенче планга күчә. Күз үлчәүгә, түземлелеккә һәм траекторияны анализлау сәләтенә юл бирә. Популярность гольфа, она достаточно относительна на данном этапе, потому что вот это формирование культуры, оно начинается, происходит... Гольф популярлыгы хәзерге вакытта чагыштырмаша, чөнки бу спорт түренә караш әле үсеп кенә килә. Мәктәпләрдә алып барылган хәзерге безнең эш берничә елдан үз нәтиҗәсен күрсәтәчәк. Бу балалар үзләрен зур гольфта сынап карарга теләк белдергәч күренәчәк. Системы, она даст плоды через несколько лет, когда эти дети захотят попробовать себя уже в большом гольфе. Алсу Ахмаджанова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Призлы урыннар өчен уеннар, тренерлар һәм хөкемдарлар өчен сессияләр, шулай ук Россия һәм төбәк баскетболының төп спикерлары катнашында дискуссияләр. Әлмәт баскетбол лигасы үсешенең нәтиҗәле вертикален төзүнең нинди вариантлары бар? Финал уеннар ничек узды? Эстафета стартында 360 спорт сөюче. Быел кайсы спорт бәйрәме үзенең иң масса күләм һәм мавыктыргыч шәһәр вакыйгаларының берсе статусын кабат раслады. Бу сорауларга җавапларны яңалыклар вакытыннан соң башланачак спортивный регион тапшыруында белә аласыз. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.